Районның барлык авыл советы авыл биләмәләрендә урындагы инициативаларны яклау программасы буенча халык белән очрашулар үтә. Аларның фикерләре тыңлана. 2020 елга өстенлекле проектлар билгеләнә. Шушы көннәрдә гражданнар җыены Карабаш, Йонны, Андреевка, Игмәт, Этей авыл биләмәләрендә үтте. Карабаш авыл биләмәсенә караучы Иштерәк авылында халык бик актив икән. Җыелышка да алар бердәм булып килгән иде. Авылда барлыгы 166 йорт бар, анда 529 кеше яши. Өлкән яшьтәгеләр 387 кеше. Җыелышка шуларның 70тән артыгы килгән иде. Халыкның теләге бик күп иде. Кемдер урам утлары, янгын сүндерү гидранты, балаларга уйнар өчен балалар мәйданчыгы булдыруны, кемдер зиратны ремонтлауны сорады. Әмма уйлашканнан соң барысы да мәктәпнең тәрәзәләрен, ишекләрен, идәннәрен алыштыру тәкъдиме белән килеште. Карабаш авыл советы территориясе 3 авылны берләштерә. Карабаш, Иштерәк һәм Күктау авылларын. Без инде һәр елда халык инициативасы белән, ярдәм белән эшләнгән программаларга катнашып киләбез. 2016 елдан башлап 4 ел рәттән шушы программага катнаштык. Беренче тапкыр без Карабаш авыл клубын ремонтлауда матур итеп катнаштык, үткәреп җибәрдек. Икенче елны Күктау авыл клубы белән ФАП ремонтланды. Üçüncü елны без Иштерәк мәктәбе ремонтладык. 4нче елны инде үзебезгә быелгы елда алдык авыл советына трактор Иштерәк авылы белән бергә кирип. Быелгы елда да шушы программага багышланган җыелышларны бүген үткәрдек. Халык бик актив катнашты. Быелгы елда да мәктәпне Иштерәк мәктәбен ремонтлау дигән тәкъдим белән бергә чыктылар һәм аны хупладылар. Мәктәпне ремонтлап бетереп, балаларга һәм ата-аналарга бик зур ярдәм була. 4нче ел рәттән спонсорлык ярдәме күрсәтүче Мир җәмгыяте алдагы елда да ярдәм кулы сузачагын белдерде. Карабаш авыл советындагы Мир колхозы без инде бу программа башланганнан бирле инде 16 елдан бирле спонсор булып катнашабыз дигән күп. Бер елында, бүтән елында ярдәм итәбез. Быел да шушы программага катнашып ярдәм итеп чыгарга. Бүгенге көндә Иштерәк төп белем бирү мәктәбендә 44 укучы белем ала. Балалар бакчасында 25 бала тәрбияләнә. Авылыбыз яшьләр белән тулана ди 5 бала анасы Гөлзар Загидуллина. Мин шушы авылда 2006 елдан бирле яшим. Үземнең 5 балам бар. Алар бер-бер артлы үзебезнең Иштерәк мәктәбенә, Иштерәк балалар бакчасына йөри торалар. Менә шушы соңгы елларда инде бик әйбәт программалар кабул ителә башлады. Үзебезнең мәктәбебез белән ППМ программасы белән эләгеп, олыгына ремонт башкарылды. Тәрәзәләре алыштырылды. Түбәсе ябылды, яңартылды. Без моның өчен бик шатбыз. Балалар бакчасы ремонтланды. Анда безгә генә түгел, балаларга да йөрү бик куанычлы, бик сөенеп йөриләр, бик теләп баралар балалар. Хәтта кичкене барганда, аларга барганда кайтасылар да килми, тагын ник инде дип утыралар. Менә инде бу елда тагын киләсе елга да тагын ППМ программасына кирсәк, мәктәпне ремонтлап бетерәлсәк бик яхшы булыр иде инде. Ата-аналарда, бүтән авыл халкы да бу тәкъдимне бик хуплап каршы алдылар, поддерживать иттеләр. Мәктәп булса, чөнки инде мәктәп булса безнең авылда яшәячәк, киләчәге бар авылның. Менә мәктәп булгач инде балалар бакчасы да булгач, яшьләр авылда кала. Яңа урамда, молодежный урамында бер-бер артлы яңа өйләр калка. Һәм дә тагын калкыр дип өметләнәбез инде. Арытаба инициатива программасын яклап, Иштерәк мәктәбе коллективы һәм ата-аналары залда утыручыларга күңелле ял минутлары бүләк итте. Концерт программасы Шаяннар һәм Тапкырлар клубы уены белән сөендерде. Игмәт авыл советы авыл биләмәсендә оештырылган халык җыены әлеге программа кысаларында капиталь ремонтланган Игмәт авыл мәдәният йортында узды.
һәм халык бер тавыштан күп еллар борчыган 2016 елда өлешләтә хәл ителгән су проблемасын янә күтәрде. Сыйфатлы, бер өзлексез агып торган су белән тәэмин итүне сорады һәм бер тавыштан кулларын күтәреп проектта катнашырга ризалык белдерде. Безнең авылда хәзер трактор да бар, клуб та әйбәтләнде. Шуңа безгә бер генә проблема калды инде. Су проблемасы. Шуны тормышка ашырсак, шул әйбәт булар иде. Су кирәк инде. Әле эчкән су бик качествосы түбән. Біздің Егемет ауыл советында су вопросы бит инде катлый тора. Шушыны решать итәр өчен менә бүгін авыл халкының сходы булды. Халык, конечно, бик әгудым катнашты. Су бит инде бүгенге көндә нык актуаль вопрос. 2020 программасына безнең авыл халкының инициативасы хупланыр дип ышанып, Алла бирсә, киләсе елларда авыл халкы сулы булыр. Бу вопрос инде раз и навсегда решаться итәр дип ышанып калабыз. Аннары инде Карабаш урта мәктәбе укытучылары игмәтлеләргә һәм килгән кунакларга спектакль күрсәтте. Әттәй авыл советы авыл биләмәсендә халык җыены 6 декабрь көнне үтте. Биредә халык үз башлангычын күтәреп, алдагы елларда зияратларны төзекләндерде. Аннары авылларны хезмәтләндерү өчен МТЗ тракторын алды. Соңгы елларда төп көч 50 еллык тарихы булган Әттәй мәктәбен яңартуга юнәлтелде. В 2017 году мы перекрыли крышу школы по этой программе. Ну и в этом году мы хотим поучаствовать в этой программе очень активно. И по этой программе у нас намечается капитальный ремонт нашей школы. Я приехала преподавать в эту школу в 1974 году. Так вот там система отопления, эти батареи старые, чугунные, вот они не менялись с той поры. И поэтому наша школа остро нуждается в капитальном ремонте. Надо перекрывать и полы, и потолки, и стены обшивать, но и систему отопления менять. Мы надеемся, будет действовать и в дальнейшем, потому что в нашем селе есть проблемных мест еще много. Әттәй авылы мәдәният йортында үткән җыенга 60лап кеше килде. Авыл советы хакимияте башлыгы Айрат Багаов җыелышны ачып, халык инициативасын яклау программасында катнашуның әһәмияте хакында сүз йөртте. Катнашабыз дигән карарга килгәч, күпләр өчен туган мәктәп булган Әттәй белем учагына капиталь ремонт кирәклеге хакында фикер җиткерелде. Нәтиҗәдә ул барлык Әттәйләр тарафыннан хупланды. Йонны авылында узган гражданнар сходында да урында булган иң мөһим проблемалар күтәрелеп, халык Йонны урта мәктәбе тәрәзәләрен алыштыру идеясын яклап, бердәм тавыш бирде. Иң тәүдә биләмә башлыгы Айрат Шайхайдаров җыелышны ачып, көн тәртибе белән таныштырды. Район советы секретаре Игорь Никифоров алдагы елларда шушы программада катнашып, авыл биләмәләрендә нинди мөһим мәсьәләләрне хәл итү мөмкин булуын бәйнә-бәйнә сөйләп бирде. Сходта катнашкан халыкның да фикерләре тыңланды. Без инде менә шу җыелышта катнаштык. Бу җыелыш бик әһәмиятле җыелыш. Алдагы елларда булган мәктәпне яртысын ремонтладылар. Менә хәзер калган шуны әйбәт итеп яхшыртып ремонтлап бетерергә кирәк. Моның өчен безгә инде халык белән нык кына әйбәт кенә аңлату эшләре алып барып, халыкка аңлатып, мәктәпнең кирәклеген шу мәктәпкә нык ярдәм итәргә тырышырга кирәк. Андреевка мәдәният йортында узган утырышта да мөһим мәсьәләләр хәл ителде. Залдагы халык бердәм балалар бакчасына капиталь ремонт кирәклеген күтәрде. Бинаның түбәсе иске, идәннәр начар хәлдә, шартлары яхшыдан түгел диде алар. Сез бу программада катнашуны кирәк дип саныйсызмы? Обязательно күптән кирәге бу. Тем более безнең менә клуб программа кергән, садикта керсә безнең өчен, безнең поселение өчен это большой радость будет. Без рәхмәтлебез. Мы надеемся, что
бу программа тормышка ашат дип уйлайбыз. Мы очень рады. Конечно, балачагалар ата тура все-таки нет, это очень большое дело. Дай Бог вам здоровья, чтобы пландар тормышка ашсын. Мы рады. Программада теләп катнашасызмы? Обязательно, обязательно. Только с большим желанием. Потому что без этого нельзя. Население поддерживает полностью. Мы, значит, ике проблем для катнашабыз. Я тоже очень рада, что мы будем участвовать в этой программе, потому что состояние детского сада плачевное. 21 век на дворе, 21 век на дворе, а окна до сих пор затянуты пленкой, полы местами подгнившие. Было бы приятно детям ходить в благоустроенный, теплый детский сад. Они бы не болели, были бы здоровые. Здоровье детей очень важно для родителей. Дети – это наше будущее. И надеемся, что и демографическая ситуация в нашем сельском поселении будет только улучшаться.